Бәйрәм театральләштерелгән күренеш белән башланды. Хореографик композицияда ана һәм бала образы бер бөтен итеп күрсәтелде. Әниләргә дан җырланды. Бәйрәм тәбрикләүләрдән беренчеләрдән булып муниципаль район башлыгы Азат Әхмәтҗанов җиткерде. Һәрберебез өчен иң изге кешеләрбез, алар инде әниләр, һәм инде аларны хөрмәт итү, аларны ярату чыннан да безнең изге бурычыбыз. Һәм инде нинди генә дәверләрдә яшәсәк тә, нинди генә авыр вакытларда яшәсәк тә, biz инде һәр вакытта да үзебезнең иң кадерле кешеләребез, әниләребезне һәр вакытта да истә тотабыз. Безнең инде Бөек Ватан сугышы вакытында һәм аннан соңгы чорда иң үзләренең дә ашарларына булмаган ачлыкта, ялангышта яшәсәләр дә үзләренең ятим, үзләренең балаларын шушы көнгә кадәр матур итеп үстергәннәр, тәрбия биргәннәр, һәм инде бүгенге көндә дә һәр вакытта да алар безгә үрнәк булып тора. Чөнки шул авыр вакытта да 10-12 бала тапкан әниләребез бар безнең районда да, һәм бик матур үрнәк гаиләләр бар, бик матур итеп яшәп яталар. Хәзер бүгенге көнгә кадәр безнең районыбызда 90-95 яшьлек апаларны күрәбез. Алар инде ул вакыттагы авыр чорларны искә төшереп тә хәзерге вакытның матурлыгына һәм инде хәзерге вакытның тынычлыгына сөенеп туя алмыйлар. Азат Әхмәтҗанов һәм Россия Федерациясы Пенсия фондының Мөслимдә клиентларны кабул итү хезмәте җитәкчесе Фәридә Ганиева, Мәлләтама авылыннан Людмила Игошевага, Мөслимнән Алина Рахманова белән Илмира Вагызовага ана капиталы сертификатларын тапшырдылар. Конечно, поздравляем наших молодых мамочек, у которых появились детишки, здоровья им, счастья им. И говорим, что с 2007 года наше государство поддерживает семьи, в которых появились вторые, третьи, четвертые дети в виде семейного капитала. Вот этот семейный капитал, который вот сегодня вручен вот этим 3 молодым нашим мамочкам, они, конечно, могут ими распорядиться. Во-первых, это улучшить свое жилье, получить образование любого из детей, которые у них есть, и, конечно, на пенсию мамочки. Всех мамочек поздравляю с праздником. Всем нам желаю, чтобы мы очень часто говорили слово «мама». И наши мамы, чтобы долго-долго слышали это замечательное слово «мама». Татарстан Республикасы президенты кабул иткән программа нигезендә авыл җирлегендә яшәп 29 яшенә җиткән 3нче баласын алып кайткан әниләргә 100 000 сум күләмендә пособие бирелә башлады. Әлеге яшь әниләрдә сәхнәгә күтәрелде. Социаль яклау бүлеге җитәкчесе Гөлнар Фатхуллина аларга тәбрикләү сүзләрен җиткерде. Әлеге сәхнәдә басып торган безнең гүзәл затларыбыз, хактан да алар 29 яшькә хәтле 3нче бәбиләрен алып кайткан. Районыбызның күп балалы гаиләләр исемлеген тулыландырган яшь әниләребез урын алып тора. Аларга да инде, аларның гаиләләрендә инде шушы матур вакыйга белән, шатлыклы вакыйга белән, бәйрәм белән, 3нче бәбиләре туу белән чын күңелдән тәбрик итәм. Аларга да инде сәламәтлек һәм инде шушы балаларны тәрбияләүдә сабырлык телим. Һәм инде үзләренең шушы тәрбияләгән ул кызлары үзләренә терәк булып, илебез өчен, районыбыз өчен, шушы җирлегебез өчен файдалы шәхесләр булып үсерләр дигән теләктә калам. Бәйрәм белән барыгызга рәхмәт. Елда Тассырның 100 еллыгын һәм Бөек җиңүнең 75 еллыгын билгеләп үтәбез. Шул уңайдан тыл ветераннары, сугыш чоры балалары булган әниләр аерым хөрмәтләнде. Өлкәннәрне ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов тәбрикләде. Сез хөрмәтле, сабыр, күпне күргән, күпне кичергән әниләр, әнкәйләр, инәкәйләр. Сезнең балачакта бик авыр чорга туры килде. Яшь үсмер чагыгызда сез күрмәдегез. Ул сезнең басу кырларында, сабан артында, трактор штурвалында
комбайн штурвалында, орман кесуде, торып шығаруда һәм башқа бик күп түрлі ауыр қызметлерде өтті. Ләкин сіз соңа қарамастан берішмәдіңіз, өмір давам етті, һәм енді сіз сол уақытта ерлеріңіздің лайықлы, тоғырықлы қатындарда болдыңыз. Сіз балалар тауып, аларны лайықлы етіп өстердіңіз, һәм бүгінде сіз аларны әлі тәрбиелейсіз. Жиллер қағылсала тәрізге Олғансыңдыр әңкәй шейлеріңні Қойнарлатып неше мәртебе Сугыштан соңгы авыр елларда ятимлек ашысын татыган балалар бүген дә күңел кирлеген югалтмыйча матур гомер кичерәләр. Сугыш елларының бар газабын күргән, үрнәк балалар тәрбияләп үстергән әниләргә дә сокланмый мөмкин түгел. Аларга ихлас теләкләрен иҗтимагый совет рәисе, Татарстан Халыклар Ассамблеясының мөслим җирле бүлеге җитәкчесе Рушад Солтанов җиткерде. Бүген искиткеч күркәм чара һәм әниләр генә түгел, ирләр дә бүгенге җылылыктан газиз булып утырабыз. Һәм менә миннән алда чыккан сөйләүчеләр, котлаучылар да, залга күтәрелгән ветераннарыбыз да үзләре безнең һәр кайсыбыз өчен хәзерге заманның рәхәтендә, майында, бүтән хузурында йөргән яшьләребез өчен искиткеч матур үрнәк. Тормышның әшісін, түшісін татыған, ауырлықның нинди генә күрмәгән хатын кызларыбыз, әниләребез бүген лайыклы рәвештә район җәмәгатьчелеге алдында хөрмәтләнәләр, җылы сүзләр тыңлыйлар һәм әлбәттә котлаулар кабул итәләр. Arılar
Сугыштан соң авыр елларда һәм аннан соң да идарә эшләрендә намуслы хезмәтләре белән таң калдырган әниләр бар. Аларны башкарма комитет җитәкчесенең социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдинова тәбрикләде. Бүген тормышларыбыз матур. Әлхәмдүлиллаһ. Һәр көнне шушы залда бәйрәмнәребез үтә. Көннәребез имин, якты. Ләкин менә бүген шушылай без шушындый зур тарихи даталар алдында торабыз. Менә әле генә әйтеп кителде 20-нче елда Бөек җыенның 75 елыгы. Шулай ук 20-нче елның майында без ТАССР дип әйтәбез, яки Татарстан Автоном Совет Социалистик Республикасының төзелүенә, шу декретка кул куйга бер гасырлык юбилейны үткәрәчәкбез. Һәм менә шушы зур тарихи даталар, алар кеше язмышыннан җыела. Шул тарихи даталарга гаиләләр кирип кала һәм алар төбәк тарихына кирип кала. Балачакта әни мине үстердең назлап сөеп, хәзер инде үзем әни балам дип янам көеп. Ике кызым җемәчән, берсе кояш, берсе ай, бәхет тәүфиклар телимен, бир ярдәмеңне Ходай. Ике кызым җемәчән, берсе кояш, берсе ай, бәхет тәүфиклар телимен, бир ярдәмеңне Ходай. Яшегез нурлы дип сөенәбез туганнар, тормышыбыз шуңа ямьле үсә чәчкәдәй кызлар. Ике кызым җемәчән, берсе кояш, берсе ай, бәхет тәүфиклар телимен, бир ярдәмеңне Ходай. Ике кызым җемәчән, берсе кояш, берсе ай, бәхет тәүфиклар телимен, бир ярдәмеңне Ходай. Матур традицияны дәвам итеп, оешма предприятиеләрдә намуслы хезмәт куйган, тәрбияле балалар үстергән әниләр бөтен район халкы алдында хөрмәтләнде. Эш дистә әнигә алар хезмәт куйган оешма җитәкчеләре истәлекле бүләкләр һәм чәчәк букетлары тапшырды. Кадерле әниләребез, чын күңелдән сезгә рәхмәт сүзләрен җиткерәсе килә. Сез безнең иң кадерле кешеләребез. Һәм инде сезнең йөзләрегездә һәр вакытта минем зур теләгем елмаюларына булсын иде. Рәхмәт сезгә булганыгыз өчен. Хөрмәтле ханымнарны тагын бер кат алкышларга күмәбез һәм инде сәхнәгә аларның җитәкчеләрен чакырабыз. Җир йөзендә барлык кешеләрнең уртак башлангычлары бердер. Беренче назларын, беренче авазларын, беренче сүзләрен ишеткән колаклары ул безнең барыбызның да бердер. Ул әлбәттә безнең әниләребез һәм әнкәйләребез. Бүген без инде шушы матур дөньябызда, тыныч илебездә яшибез икән. Бу әлбәттә һәр гаиләдә бирелгән балаларның тәрбиясеннән төзелгән илебездер. Ул шушында утырган безнең зур әбекәйләребезнең, утыручы яшь кызларыбызның, басып торучы безнең сәрдәшче апаларыбызның ул балаларының зур хезмәтедер. Шуңа күрә сезгә барыбыз исеменнән үзебезнең тирән рәхмәтебезне җиткерәбез. Сезгә исәнлек, саулык, тынычлык һәм гаилә иминлеге теләп калабыз.